dünyada iң көчле шәй. Аллаһ Тәгалә дә җир йөзен бары тик бер сүз белән булсын дип кенә яраткан бит. Сүз яралый да, дәвалый да. Хәтта безнең бу тапшыруыбызны алып баруыбыз да сүз белән бәйле. Мәдәният дөньясында тапшыруның бүгенге чыгарылышы, хөрмәтле тамашачылар, сүзгә багышлана. Нәфис сүзгә. Исәнмесез. Хәерле көн. Студиябызның бүгенге кунаклары да сүз кадерен белүче, сөйләүче артистлар. Хәерле көн. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Инде төп сүзне башлаганчы, әйдәгез әле сезгә кадәр сәхнә тоткан һәм бүген дә онытылмаган артист конференцияларны искә алып бер видеоязма карабызык. Сүз сәнгате жанрында иҗат итүчеләр арасында Фәйзи Юсупов иң узын гомерләрнең берседер. Алиаскар Камал, Гаяз Исхакый, Шәриф Камал, Кәрим Тинчуриннарны белгән. Алар белән аралашкан артист үзе исән чагында ук тере легенда дигән исемгә лаек була. 70 елга якын сәхнәдән төшми ул. Тамашачыларны нәфис сүз ярдәмендә көлдерә дә, елата да, уйландыра да. Халык күңеленә ул татарның беренче сүз остасы буларак кирип кала. Тере легенда белән бер сәхнәдә иҗат иткән Әзәл Яһудин да популярлыкта чордашынан бердә калышмаган. Замандашлары аны концерт кеше дип йөрткәннәр. 2-3 сәгать буе ул тулы залларны авызына каратып тотарга сәләтле булган. Иң элек яшьләр аннан Академия театрында хезмәт куйган артистны нәфис сүзгә мәхәббәте ахыр чиктә Татар дәүләт филармониясына алып килә. Лаеклы ялга чыкканчы биредә армый-талмый хезмәт куя ул. Фатих Кәримнең «Кыңгыраулы яшел гармун» поэмасы исә аның визит карточкасы булып санала. Әдәбиятны халыкка таныту, сүзнең нәфислеген җиткерүдә Айрат Арсланов та күп көч сала. Ул Фәйзи Юсупов, Әзәл Яһудиннарның лаеклы алмашчысы. 40 елдан артык танылган артист татар шагыйрьләре һәм прозаикларның әсәрләрен сәхнә, телевидение һәм радиоша тамашачыга, тыңлаучыга ирештерә. Абдулла Тукай, Хади Такташ, Муса Җәлил, Хәсән Туфан, Сибгат Хаким әсәрләренә атап махсус программалар белән чыгыш ясый. Әмирхан Еники аның турыда ул һәр вакыт тансык дип яза. Айрат Арсланов үзе белән әйтерсең бер чорны алып китте. Сүз кадере, татар теле кадере белә торган чорны. Хөрмәтле тамашачылар, мәдәният дөньясында тапшыру турыдан-туры эфирда бара. Сез дә безнең белән күренекле сүз осталарын искә ала аласыз. Чакырабыз инде, бәлки шушы видео язмаган индидер өстәмәләр кертесез, бәлки инде сез алар белән аралашкансыздыр. Һәм инде гомумән бүген күтәреләчәк мәсьәләләргә кагылышлы да сезнең фикерләрегезне көтеп калабыз. Студиябыз телефоны 570-50-75. Менә әле генә карабызган сюжетта Гүзәл әйтте, Айрат Арсланов белән бергә сүз кадерен, тел кадерен, татар теле кадерен белгән шыр үтте ди. Менә сез ничек уйлыйсыз? Бу фикер белән килешеп буламы, Хәлим абый? Бу бик җитди сорау. Микрофонга Хәлим абый, яме? Бу бик җитди сорау. Моның белән катгый килешергә дә мөмкин, килешмәскә дә мөмкин. Чөнки сүзнең кудрәте, аның көче бер кайчан да бетәчәк түгел. Әмма соңгы вакытларда сүзгә булган мөнәсәбәт, сүзгә, нәфис сүзгә булган ихтияҗ, сүзгә булган таләп йомшара төште. Мин бар тик менә шулай гына дип әйтәм. Сүзнең кудрәте бер кайчан да бетмәячәк. Ана самана минем әйтеп үтәсем килә, Айрат абый элек бит ул без патриотик дух яшиде халыкта. Шуңа күрә менә мин Айрат абый турында аерып бер әйтәсем килә, ул безнең ничектер трибун сөйләүче. Ул гади генә теге сөйләп халыкны көлдерим әле, халыкны ул халыкны тәрбияли иде ул. Ул сәхнәгә чыгып басуга. Ул кыяфәте белән, ул беренче авазыннан инде аны халык нәрсә сөйләр, нәрсә әйтер бу безгә, безнең ничек теге менә ничектер үзенә тартып. Әмма аның белән бергә сүз кадере киттеме соң? Аның белән бергә күпмедер мин уйлыйм кадере китте дип. Чөнки бер тапкыр буңа бер яклыгына карарга кирәк түгел дип. Чөнки Хәлим абый әйтте инде, мин аны куәтлим генә,
ул сүзләрен, әмма ләкин җентекләбрәк уйлаган вакытта, әйтик, Айрат Арсланов вакытында чор башка, әйбет. Чор башка, анда алар халыкның ихтияҗын бик яхшы канәгатьләндерәләр иде. Югары сәнгатьле чыгышлар ясыйлар иде. Бик безнең сүз осталары әйтергә кирәк. Алар бик сирәк, Айрат абый бердән-бер бу жанрда эшли торган кеше, әйбет, инде ул иң магикан булып без аны күз алдына китерәбез. Ул чорларда худсоветлар бар иде, әлбәттә тикшерәләр иде бу аларның чыгышларын, әйбет. Безнең идеология максатлары, безнең социализм төзү максатларына безнең язучыларыбыз яза иде, әйбет. Аның дәрәҗәсе, сүзнең дәрәҗәсе туры киләдер ул вакытта. Без матур тормыш корырга маташкан вакытлар ул, әйбет. Әмма ләкин менә бүлеп әйтим әле, әмма ләкин Айрат абый, Айрат Арсланов хәзер чыгып бөтен концертта, нинди генә концертта катнашса да, мин уйлыйм, ул югалып калачак кеше түгел. Ул барыбер халыкның күңеленә кирип калачак кеше. Шулай, чорга карап үзгәрәбез без. Чорга карап үзгәрәбез. Менә ихтияҗ кимеди дигән нәрсәгә мин менә канәгать түгел бу әйбердән. Чөнки ихтияҗ Искәндәр, ихтияҗ һаман да арта. Безнең милләтебез, халкыбыз сүзгә ныграк әһәмият бирергә кирәклеген белә. Һәм ул иҗатчылардан, шул ук сәхнәдә эшләү, эстрадада эшләүчеләрдән, язучылардан менә шундый хак сүз көтә. Алмастым. Әгәр дә мин ихтияҗ кимеди дип әйтәм икән, мин бу сүземә җавап бирәм. Менә элекке елларда, әйтик, менә шушы телестудияда айга ким дигәндә бер мәртәбә әдәби укулар, нәфис сүз кишәләре була иде. Менә бу ихтияҗ дигән сүз. Әгәр исегезгә төшерсәгез, матбугат йортында, Тукай клубында ничек еш бу атна сайын була иде. Менә бу ихтияҗ. Аннан соң менә актерлар йортында хәтерлисез микән, Хәлим абый, һәр ай сайын була иде нәфис сүз кишәләре, һәм анда кирип булмайды, шыгырым була. Анда кирү проблема иде. Кунаклар, әлбәттә инде менә шундый матур бәхәс башланды, ләкин бу бәхәсне без соңракка күчерик әле. Чөнки безнең төп максат Фәйзи Юсуповны искә алу иде, чөнки үткән елны хәтерләсәгез, аңа 100 ел тулды. Менә филармония без Мин аны менә хәтерлим. Әйдәгез Фәйзи Юсупов. Искәндәр бер секунд. Тукай исемендәге филармония җитәкчелеге менә безгә шундый тәкъдим белән чыкты, һәм инде без аны киңәйтергә булдык. Һәм менә сезнең бәхәсегез нәкъ шушы проблемаларга кагылышлы да. Ләкин бу проблемаларны без дәвам иттербез. Әле Фәйзи Юсуповны искә алып узык. Менә ниндирәк иде ул? Менә мин Фәйзи абыйны хәтерлим, сез бөтенегездә, без мөгаен бөтенебездә аның белән сәхнәдә чыгыш ясаганбыздыр. Әле филармониягә, театр училищесына килеп керә иде, кая гына килеп керсә дә, кем хәтерли Фәйзи абый нинди сүз әйтә иде? Кем хәтерли? Белмәм, ул сүз булса мин хәтерлим, Рамил хәтерләгән. Әйдә, нәрсә дигән? Рамил, хәтереңдәме? Без Фәйзи абыйның килгәнен урамнан ишетә торган иде. Ишетә, Фәйзи ага килә, генерал. Сәхнә генерал. Без тәрәзәдән карап торабыз, файга тезеләбез, бер шеренгәгә бер рәткә тезеләбез, кирү белән уракат командасы генерал рәттән үтә, шәлбрәйгез. Энекәш лайтып үтә инде. Син узган очрашуда нинди звание биргән мәлім сиңа? Тегесе солдат, ефрейтор булырсың. Син кем идең әле? Сержант, старший сержант булырсың. Шулайтып үсә. Әйбет, шулай бит. Менә шулайтып шундый. Мин хәтерлим булай диде ул. Фәйзи бабай концерт давай дигән сүзе бар. Фәйзи малай, Фәйзи агай, Фәйзи бабай концерт давай дип кирәйдә. Ой, бик шадым ясызлар. Ләкин җәмгыять менә монда шусында мин сезгә искәртеп китим әле. Ул бит теге мәзәк кенә сөйләмиде. Ул күздән яшь чыгарлык җитди әйберләр дә сөйлиде. Я елатырлык булмаса, ниндидер акыл бирә торган кешенең культурасын күтәрә торган әйберләр сөйлиде бит ул. Ул аннан мин аның белән иң күп аның белән эшләдем. Әзәл абый белән дә булды, Айрат абый белән дә әлбәттә, ләкин чөнки ул мин килгәндә 58 яшында иде, пенсиягә дә чыкмаган иде. Пенсиягә чыккач та әле бик озак ела, ул кирәкле иде алар. Алар Әзәл абый белән алар 80 яшына кадәр шакралар. Менә мин айлар буе йөрибез иде. Аның чыгышын әле ул минем белән турдан-тура әле ни? Хай менә хайга дигән такмаклар, сатирик такмаклар. Менә сатира, ул юмор түгел. Ана күләргә дә була, ләкин анда кемнедер анда бер колхоз рәисе утыра икән, или анда ревизия исемле килсә, ул күпмедер халык хәрәкәтендә алмый инде. Аннан ул бүтән үзенең әйберләрен сөйләгәндә дә менә ничә еллар, ничә гасырлар мин сәхнәдә тыңлап тора идем.
тойдырмайды, білесіз, міне, шеке бұл Бүріксізлер сөйлейдірейм әлі Экспромт енді. күчлі, экспромт күчлі. Сәхнеде түрлі тамашашының нендей сөз айтуына қарап аңа жауап бере тұрған. Бірде жоғалып қала тұрған. бір қысқаша ғана міне бұл экспромттан сөйлеймін әлі, ол уникальдік әлі. Міне хатırыңыздаdır 80-ci yıllar ortasında Yıldızlar Selamı деген 3 bon artistler konserti. Мен еш тұрайын режиссер Birisi болар. belki sen de bargansın Tüben Kamağa bardık şu konsert bilen. Şunda bu birinci bölükte Engem Atnabayev'nin tege bu Arakışı'ya karşı yazılan bir neydi? Manalısı. Anan men şunda sahne ardında görüp duramın dedi. İkinci bölük başlandı. Feyzi abinin tam bir çıkışı var iken. Bu da bir tam eten bu şunu söyleyeydi. Şunu kayberin söyley başlagan. Ne ol vakitte 86 yaş bilen baraydı cemaat. Siz anlıyorsunuz. Şundan işledi bu. Bu degen halk çeşmeşanda söyleşe başladı. Kaybirler kızlarında hikildi de başladılar. Bu birini olmaganday gurur etip söylep çıktı. Onun bite ol. Eğer sen meni kadirle itesin eken vay yağıp bir araş etmegende. Halim abi sen bilesinde. Şundan işte bala itti. Cemaat. Mene teneffüs vakitinde mine İlham Şakirov elbette. Feyzi abi halı bir kadar bir katı şey. Sen bu şehirin tağın bir kat. İşte söyleyin de biraz faydası bulur diyeydi. Halık teğeredi. Anladı elbette de bunu değil oldu. Numunun top kırılığına şok katıp ilk zor akışan beni sulana buldu. Bana unikal oldu ki bunu bu konferansiya deyip atalar. Sürekli Bizim bir şaltıratıcı da var iken, eydeki kabul ettik, alo istemsiz. Alo. Тыңлыйбыз. Тыңлыйбыз, istemsiz. Bu kazanana mene şaltırada. Mana Feyzi ağatlığında söz var abi, şulay bir. Nasıl Feyzi ağanın bir katı talantlı kişiyi bit ol. Anın talantını birege etip kaldı, aldınız mı? Var mı şimdi talanlı kişiler kadirge aktörler, muzikallar arasında? Bek yaxşı. Feyzi Yusupov'un tradisiyaları devam etemedi. Mene bana kadar eytesi ki İllar abi, neresi eytesi? Mene men Feyzi abi turunda bir istelikine söylep gitmekçiydim, kısa gana bu soruğa cevap tugul. Mene Feyzi abi indi ömrünün soңғы yıllarında Bauman oramında şehir yurtunda aşap yürüydi. Jay günlerinde özünün şırdaşların kursa birsinde Usman tuktaylı deyip bu kimdir tuktata baksan kursan Usman Elmeyev eken. Şolay da birge oturup söyleşerler, aralaşalar. Men Feyzi abi yanına oturup Rifkat Gumarov turunda kitap hazırlaydım. Onun turunda interview aldım. Şundan soň soraganayım. Feyzi abi men aytam, özüňiz turunda kitap yazasıгыз kelmeymi? Siz bitinde legenda, siz büyük kişi, köpmen körgen kişi. Milletdaşlar kerak deyip tapsalar, irkaş özleri yazarlar hali degeni. Мен şolay bitdi bu. Yazıldı mı soňky kitap? Kitap kızgançka karşı yazılmadı. Eli ol hamanda bu mesele aşık bolup kala bu gay. Eger de mena şu tecrübeni toplap birleştirip İlham abi degen İlham abi isket şunu söyledi. Feyzi ağanı söyledi. Ana plastinkaga yazgan bit. Ana Bauman oramında plastinka yazarlar bit. Lebe. Ana gele yangıratalar indi Bauman oramına ayma. Anın söylewin söyledi İlham abi. Oram baylap baram. Meni plastinkada yazdırganıyım. Meni krutititeler. Rahat. İkinci günü tağım baram. Tağım meni krutititeler. Rahat. Krem sırayım üçüncü günü. İşlep singlim gel meni gene eğlendirəsiz. Aratasız melle. Abay başkalarını satılıp etti senike gene kaldı. Hayır. Ben hani Feyzi abinin özünden işitkedim. Almaskara. Şunu ahırın bir kız değil. Bu 75. yıllar basaydı, o gigant Grand Plastinka var idi. Çıkan idi. Niye? Tataristan Seleme. Siz bilesiniz. Şunu ben iki tane aldım da bir neçe günden Moskova'ya gastrola gittik. Benim anda bütün tuğanlar şundayım. Metem böyle gidip alıp vardım da böyle gittim. Metem koyut koşarlar mı bize? Koyutsam yıllar iskel. Anan Feyzi Filarmoni. Feyzi abim sitteki ekiyetini söyleyip yermem metem. Bir atla içinde yok bulgan bedi. Kırılıştı günde şunda. Cevap bir almadık bir kere. Şimdi sizni tınlap duram, kızganış көргенім de yok, işitkenim de yok. Çünkü bizim fondda hazır izlep qaradık. Feyzi Yusupov'un gana tögül, Azar Yahudin'in da video yazmaları yok. Lakin onu iske alır, tamaşaçılarımız da şulay yok. Alo, isemsiz? Petreş rayonundan şaltıratalar deb eyteler. Alo, isemsiz? Alo, isemsiz? Әйе, тыңлайбыз сезне. Мен соғыш вақытында оларны мен артистан атпыз.
Сугыш вакытында Фәйзи Юсуповнан Нәзетдин Рашид Багаповнан карап үскән әби. Onun сугыш вакытында Гитлер булып выступать иткәннәр Исхак әйли капкалар икән әзрәп. Бөтенләй Гитлер булалар инде уйлайрык без соңарга. Менә шуны сорыйсым килгән иде. Миннән дә күп белгән кеше юктыр инде, чөнки мин сугыш вакытында араны бик күп күрдем. Рәхмәт зур итеп, рәхмәт. Инде тамашачыбызның беренче тамашачыбызның соравына да җавап алсак иде. Бүген менә бармы бүген аның традицияларын дәвам итәрдәй кешеләр? Инсаф Абдулла безнең театр училищесында укыта, минем белүемчә. Сәхнә теле укыта. Театрда Әдәшми. Эндәшергә мин өлкәннәрне тыңлыйм, чөнки Фәйзи абыйны мин инде соңгы елларда гына күреп белә идем. Әлбәттә, инде ул эчке бөтен халаты, бөтен тормышы, бөтен күзәнәге белән ул зур артист иде. Менә шул вакытта гына әйбит, артист булганда гына күрәсең, менә шундый бөек кеше булып буладыр. Һәм Фәйзи абый бара урамнан әйбит, Гоголь урынында торадыр ул мәрхүм, бара әкрен генә сине күрүгә уже төп басып, күзләр ялтырап, ышкынланып китеп, ул шын артист булып синең белән сөйләшә иде. Урам яңгырый иде аның белән бөтен Горький урамы, Гоголь урамы шул. Шулай да менә сез аңардан өйрәнәсез. Әлбәттә, Фәйзи абый кебек дип әйтергә мин әйтә алмыйм. Ләкин һәрбер шыр, менә Алмаз абый әйтеп китте, үзенә күрә бер үзенең таләбе бар. Һәм шушы таләпләргә тамашачыга ул үзенең иҗатын, үзенең сәнгатен күрсәтә, үз юлын табып әйбит. Әлбәттә бар, юк түгел. Чөнки театр училищесына, сәнгать юлына ул кеше килгән икән, аның күңелдә нәрсәдер ята. Менә шул әйберне, шушы күзәнәкләрне тагы да уятып үстереп җибәрү, әлбәттә ул укытучыларның, шул тәрбиячеләрнең эше дип әйтергә кирәк. Ләкин әлбәттә Фәйзи абыйга булган ихтыяҗ бүгенге көндә юк. Тамашач тарафыннан Фәйзи абыйга булган кебек ихтыяҗ бүгенге көндә юк. Ул ихтыяҗ әлбәттә аның турында без әле сөйләшербез дип уйлыйм, ул турыга күчмим. Ләкин бар андый кешеләр, чөнки милләтебез бүген мөмкинлекләргә күп башка милләт халыкларының әйбит чит илләрне, рус эстрадасын, аларны карап үсеп әйбит ниндер багаж туплыйлар әйбит. Бар андый ниләр. Һәм әлбәттә инде бүген кызганычка каршы менә Питерестен шалтыраталар, һәрбер авылга алар барып җитә алмый. Менә шуңа бәйле безнең бер шалтырату да бар икән. Әйдәгез әле тыңлабыз. Алло, исәнмесез? Алло, тыңлыйбыз сезне? Әйдәгез әле. Мин уны сөйтәсем киләдер. Менә хәзер сезне карап торам. Менә шундый атаклы ниләр утыра монда сөйләүчеләр Алмаз Хамзин, Гүзәл Мустафина, Инсаф. Менә нәрсә сөйтәсем килә. Фәйзи абый, Әзәл абый Ягудиннар, алар атаклы ниләр. Андый кешеләр хәзер бүгенге дөньяда юк. Бүгенге көндә. Әзрәк менә яшьләрне күтәрергә, укытырга аларны, үстерергә. Әйе. Менә ничек аны театральный училищеда менә Инсаф укыта. Бик яхшы сорау, Инсаф абый, бу сорауда сезгә тәгаенләнә, чөнки менә бүгенге көндә училищеда, институтларда укытыла менә Әлбәттә, махсус курслар укытыла бит, сәхнә теле дигән предмет бар. Мәдәният университетында да, театр училищесында да, музыка училищесында да бит бу предметлар бар. Ләкин укыту бер хәлтәге карганова күпме генә укытсаң да сандугач булмыйдылар бит инде бит. Шуңа күрә конференция булып туарга кирәк. Туарга кирәк кенә түгел, аңа омтылыш кирәк. Әгәр дә күңелдә кешенең омтылыш бар икән шушы сүз сәнгатенә, иң беренче кешедә, сәхнәгә чыккан кешедә милләтенә, халкына, тамашачыга һәм иң беренче чиратта сүзгә мәхәббәт, сүз кадерен белә торган кеше генә менә шундый зур уңышка ирешә алырга. Безнең максат театр училищесында укытучыларны дип әйтим, бәлки килешерсез, килешмәссез. Әлбәттә, менә шу килгән укучыларга, студентларга, киләчәк артистларга менә шу сәнгатькә булган, сүзгә булган мөнәсәбәтне тәрбияләү. Дөрес сөйләргә өйрәтә. Алмаз Хамзин, җәмәгать Алмаз Хамзин әле эстрада бүлегендә дә укытты, үзе курста җыйган иде минем белүемчә. Менә Алмаз Хамзин тәрбияли алдымы? Нәрсәгәдер кысып маташасыз. Мин 4 ел укыттым анда, ләкин үзегез беләсез, мин шурга бәйләнәм һәрвакыт. Әйтергә кирәк, 5000 тәңкәгә чыдап булмый. Инсаф чыдый, Алмаз чыдый алмады. Мин чыдый алмадым, чөнки мин әйтик эстрада хезмәт итүче, мине мәгълүм кеше итеп күз алдына китерә бит тамашачы. Бу мәгълүм кешедән дә мәхрүм булырга мөмкин. Ул 5000 тәңкә. Шуңа күрә мин инде үземне бераз сакладым. Бару эстрада эшлим. Шунысын әйтәс килә. Менә Гүзәл әйтте бит. Менә ни дим? Фондта сакланып калмаган дигән сүзгә игътибар бирдем.
Evet. Feyzi abi. Yok değil. Evet. Buna düşürüp kalırız. Bakın. Elbette indi bu tavşırını yazılıp bara, fonta bara. Yokta bırak, kubrak. Yok yok o üzerine aytам. Anladım. Ben şunu da anladım. Yok düşürüp de sen sızıvat degen söz değil mi? Olmaz. Hamzin bulaşaq fonta. Bir neçe gene söz aytып өтәсем килә. Мәдәният университетында да бар безнең татар эстрадасы актерлары әзерли торган бүлек. Менә без инде теге әле күптән түгел генә эшли башласак та мин әйтә алам, менә дигән безнең сөйләүчеләр, алып баручылар чыкты, менә аларның берсе монда Данир утыра. Концертларда гел катнаша, әгәр кеше кирәк булмый икән чакырмыйлар. Хәзер Данир, аннан соң татар радиосында диджей булып эшли ул, Данияр. Ул да концертларда катнаша. Мин әйтер идем, менә аларның репертуарлары чын мәгънәсендә теге югары дәрәҗәдә. Югары дәрәҗәдә. Алар эшлиләр. Мөхтәрәм җәмәгать, бер кыскача гына аңладык, әз генә бер сүз бар. Менә Фәйзи Юсуповның туганы шалтырата безгә. Алло, исәмсез. Алло. Мәдәният дөньяда баручылар. Исәмсез. Фәйзи Юсуповның апасының кызы. Рәхмәт сезгә, барыгызга да. Что 11 елдан соң Фәйзи абыйны искә алучыда мин үзем бара алмадым аны җыярга. Авариягә галәттем. Бик зур рәхмәт. 11 елдан соң искә алуыгызга мин елап утырам. Мин аның апасының кызы. Рәхмәт шалтыратуыгызга. Зур рәхмәт. Анасы менә Әзәл Яһудинны да искә алып үткән видеозмада. Ул инде авылга килеп, бер ярмадан бутка пешереп булмый диләр, әмма мин пешереп карыйм әле дип үзе ничә сәгатьлек концерт биргән булган. Менә бүгенге көндә аның батырлыгына баручылар бармы менә? Бер концерт бирә аламы? Алмаз Хамзин, сіз 3 сағат концерт бере алмай деп ойлайсызмы Халима апайны? Шолық ойлайсызмы Рамил апайны? Әйтмәс, менің опера театрында 2 сағат ярым қойдым, һәм академия театрында бір өзім концерт қойғаным бар. Сұрауны әзірләгәндә Алмаз абай, мен мұны білейдім, махсус кірттім. Алмаз Хамзин, мен бар деп әйтер әлі мен әйтем. Yok, sizden kötü bulmayı. Әйдәгезәр еш буынға сіз берек, Данир, менә 2-3 сағатлык концерт, үзің генә сәхнәдә. Үзем генә киләчәктә биргәйди инде, Алла бирсә. Хәзер менә карап торам, сез яшь чакларыгызны искә төшереп, рәхәтләнеп утырасыз монда инде. Үзегез матур итеп. Мин нәрсә әйтим, әмма ләкин мин менә сездән генә белдем инде бу шәхесләрне, Әзәл абыйны беләм, аның Кышлай Фатих Каримның кыңгыраулы яшел гармонын да мин 3нче курста Илмира Мифтаховна өйрәткән иде. Хамматова әйе. Моңа хәтле мин инде мәктәптән без инде шагыйрьләрне генә өйрәнә идек. Һәм дә менә сүз сәнгатына килгәндә һәр ширның үз сүзе, үз сәнгате инде. Менә әйтик, менә хәзер мин ниндидер программа әзерләгәндә, ниндидер сүз әзерләгәндә иң беренче инде хәзер мин сез инде элек китап ачып карагансыз, без компьютер карыйбыз инде яшьләр, интернет. Анда безнең татар шәхесләре берсе дә юк. Мин карыйм шул элекеге Райкиннарны, Хазановларны, Петросян, хәзер Галкин инде менә миңа бик ошый. Аларның һәммәсенең төрле сүз, бер-берсенең укучылары булып киләләр югыйсә Петросян инде Райкинны бик каты мактый. Шуңа күрә тамашачы да хәзер икенче, менә мин татар радиосына кайчандыр барганым бар. 3 ел элек алып баручы булырга. Шунда инде радио тыңлаучылар шалтырата, матур итеп сөйләшергә тырышам. Шул вакытта менә Рим апа әйтте бит инде Данияр әбри мине өйрәтте. Ул вакытта инде әбри псевдоним белән йөри бит инде хәзер дә алып барай. Данир ди, син әдәбияти сөйлисең ди. Матур сөйләргә кирәк түгел монда, халыкка ошар өчен рәхәтләнеп урамдагы кебек сөйләргә кирәк ди. Менә шулай хәзер. Заман таләбе дисез инде. Менә мин ләкин шунысын әйтәсе килә. Хәзерге яшьләрне мин аларга критик яктан теге начар критика белән әйтәсем килми, әмма ләкин бик шикләнәм. Теге мотор итеп, кирәкле итеп, кешегә, әйбит, иштәлекле итеп концерт куюларына шикләнәм. Әле тамашачының кабул итүе дә бар. Гафу итегез, хөрмәтле кунаклар, 1 секундка гына бүленәбез, чөнки төмәннән күптәннән көтәләр, шалтырату бар. Алло, исәмсез? Тыңлыйбыз сезне. Алло. Алло. Тыңлыйбыз? Исәнмесез? Әйе. Сезгә Төмән шәһәреннән шалтыраталар. Кызганычка каршы мин ул бөек шәхесне Фәйзи абыйны, Фәйзи абый турында белми дисәм дә ялгышмам. Шулай да бүгенге көндә мәдәният дөньясын тапшыру аша, яңа гасыр каналы аша, менә бүгенге кунакларның без хәзер барсын да беләбез. Сибир якларында алар шулай да бик сирәк булалар. Шулай да яңа гасыр каналы аша без аларны көндә күрәбез. Алар безнең өйләребездә кадерле кунаклар, аларны тыңлыйбыз, карыйбыз. Сезгә зур рәхмәт. Сезнең тапшырулар зур
Uzun ömürlü bulsun. Рәхмәт сезгә, рәхмәт теләкләрегезгә. Менә Сибир якларына барып чыгу мәсьәләсе туды. Шуннан да гастрольләр, элек бит инде шуннан да атка да утырып йөргәннәр, менә авылга үзләре генә дә барып чыкканнар. Бүген йөрисезме сез? Сибир якларында мин 2 ел элек Рәшит абый Сабиров сөйләп йөргән Фаил Шафигуллинның Сафура Бәкер һәм тракторын. Менә мин дә сөйлим инде шул юморны Сибирдә бик якын итеп алдылар, матур итеп искә төшердең яшь якларны итеп алдылар. Бу якларда сөйлим, инде менә Рәшит абыйның тинкәмәт итеп битерде бит инде монда дип әйтәләр. Шуңа күрә читтән ничектер барыбер согыналар, яраталар, рәхмәт дип ничектер тотарлык сакланып калган читтә күбрәк дип уйлыйм. Әмма бит читкә чыккан саен мин дә сөйләүче бит инде концертларда шундый проблема туа. Бүген нәфис сүзгә ихтыяҗ бетә, чөнки безне бик аңлап бетермиләр. Безне аңлап бетермиләр анда. Мәсәлән, мин никадәр генә сөйләп карамадым. Бик үк аңлап бетермибез шул без диләр, чөнки урыслашу процессы бар аз генә. Халима абый, менә бу турыда гомумән менә заман дибез бит, заман таләбе дибез. Менә әле яшьләргә киңәш рәвешендә кичә интернетка бу тапшыруга әзерләнгәндә кирип чыктым, анда Сергей Мурзаевның шәхси сайты бар. Как подготовить речь, анда гомумән киңәшләр, ничегрәк үзең тотарга, һәм бәлки инде үзеңә автор буларак языргадыр. Чөнки чыннан да беренче чиратта бүгенге сүз остасы ул заман Менә тамашачыга нинди кызык. Менә мин Рәшит Сабировның үткән елны Әлфия Авзалова концертында булдым. Ул әлбәттә исемнәргә бәйле рәвештә ниндидер бик атаклы үзенең сөйләде инде чыгышын. Ләкин ул бүгенге тамашачыга актуаль түгел инде. Ул мәсәлән Совет заманында бик тә кирәкле чыгыш булса да бүген инде аны тыңлау кызык түгел. Халима абый. Менә мин яшиттәшем Микрофон. Сүзенә хәзер әйтеп китәсем килә. Урамча сөйләшергә кирәк дигән. Siz cemaat gadi söyləv bilən primitiv söyləvini butamağız bir qaçanda. Nəfis söz ol arfaepi qaidelerine buysınğan, zakon tarafından qabul etilgən ədəbi söz. Mənə nəfis sözünün negizində mənə şuşu yatarğa deyir. Biz oxuy başlaganda birinci gündən 2 paralel dərs var. Birincisi onun aktörlük ustalığı, birincisi səhnə dili. Сәхнә телендә нәкъ шушы кануннар буенча укытыла. Һәм укып бетергәннән соң инде монда кешенең артикуляциясе, дикциясе, тавыш мәсьәләсе барысы да эшләнгән. Һәм шушыны укып бетергәч, кайбер артистлар махсус нәфис сүз жанрына эшли башлыйлар. Ул бөтен кешегә дә бирелми. Ул электә алар бик күп булмаганнар. Алар бармак белән генә санарлы. Мәсәлән, мин инде 50 елда килдем Казанга. Шуннан соң мин хәтерлим. Abdullah Bey, məşhur Abdullah Bey Şamuqovni, Hakim abi Salimjanovni, hem Ayrat abi Arslanov. Halim abi, təgə mənə onda siz sanağanlar nəfis söz ustaları idi. Bugün təgə mənə kilib çıxdılar nəfis fuf ustaları. Ул хакта biz biraz sınıraq devam ederiz. Əydəgiz bir reklamığa toxtalıb alayıq. Əydə şulay deyil. Söz əlimində. Hörmətli tamaşaçılar, бүгінгі тапшыру искә алу, сағыны тапшыруына түгел, инде ниндидер мәсьәләләрне кузгату, бүгінгі турында сөйләшү, һәм инде киләчәкне күз алла тапшыру. Менә моңа кагылышлы бик күп шалтыраталар, һәм инде Фәйзи Юсуповның якташлары, туганнары да бик күп шалтыратулар, йылы-йылы шалтыраталар дип әйтә безгә режиссер. Һәм инде без әлбәттә аларның барысын да кабул итә алмыйбыз. Шулай да берничәсенә, әйдәгез әле берничәсен тыңлабыз, галау исәмсез. Алло, тыңлыйбыз сезне. İsəmsiz. Мен Фәйзи апаның авылдашы, аның белән беренче мәртәбә очрашырга өендә туры килде. Ул бик зур шәхес. Аркадий Райкин белән премия булган кеше булды. Ул килеп турыга әйтә торган кеше иде. Аны шуның өчен алмый торганнар. Роза Хайретдинова икесе дә менә бер шәхесләр шундай килеп туры әйтә торган кешеләр иде. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә, рәхмәт. Һәм тагын бер шалтырату. Алло. Тыңлыйбыз, алло. Алло, исәнмесез? Тыңлыйбыз сезне. Бу Казаннан Зөфәр Сафин җырчы. Зөфәр сәлам. Юсуповның якташы. Филармониядә эшләгәндә җырчы буларак безгә бик игътибарлы иде. Һәм менә соңгы юлга затканда да кызганычка каршы без 15 кенә кеше идек. Менә Алмаз абый әйтеп китте, шәхесләрнең вакытында игътибарга алырга иде. Аларның менә изге эшләрен яшьләр үрдәк итеп алсыннар иде.
Иң изге теләкләр белән Зөфәр. Зур рахмәт. Рахмәт. Фәйзия әбі турында сөз болғашынан да 37 елны бірінші эстрада артистларының бірінші конкурсы уза, һәм шунда Аркадий Райкин белән Фәйзия әбі шыннан да бірінші орны бүлешәләр, бу булган факт дип әйтегендә, һәм соңгы юлга озату. Шыннан да зур шәхес дип әйтәбез әйбит. Фәйзия әбине әлбит ул ялгызы калып, аның хатыны үлә берничә ел алдан ялгызы калып, һәм аны соңгы юлга озатырга да менә дөрес әйттеләр. Санаулыгына кешеләр килә. Кадерин белмәү, менә шул инде. Булдым. Бер 15 кеше мен елалдык дәрәҗәдә. Бу безнең халкыбызга хас нәрсә инде. Фәйзия абый бик озак яшәде бит ул. Аның эшен онытып та өлгерделәр, күпчелек аны онытып өлгерде. Филармония теге таркалган вакыт, шундый вакыт иде филармонияның. Фәйзия абый турында сүз күп әйтә. Бара сүзиме? Иң төп сыйфаты Фәйзия абыйның. Менә шул турда минемчә сүз чыкмады. Мин Фәйзия абыйны күрдем 55 елны беренче мәртәбә. Безнең монда студент калып килгәннәр, пионерлар, нәрсәләрендә. Мин беренче мәртәбә күргәч, Фәйзия абый килеп чыкты сәхнәгә. Шундый болыт кебек бөдрәчәч, шибәр кыяфәт, әйме, тавыш, көр. Мин шак каттым. Нинди мәйтәм, менә артист ничек булырга тиеш икән. Һәм гомере буе ул нәфис сүз белән конференция вазифасын бергә тәңгәл параллель алып барды. Аның иҗатында, аның йөзендә, аның күңелендә кояш бар иде. Фәйзия абыйның сәхнәгә чыккач яктылык тормышы иде ул, тормышы. Сәхнә аның тормышы. Ул шушы сәхнәдән башка бер нәрсә турында да уйламады ахрысы. Шунысы кызык, менә мин монда филармониядә дә ярдәм иттеләр, инде музейда материаллар туплаганда бу тапшыруга Мирсей Әмирнең ул елларда язылган бер нәфис уку усталары дигән мәкаләсе табылды. Ләкин ул анда әйтә, игътибар җитмиди. Кайда тәгәрибез без ди. Ниндидер җиңел генә юмор белән барады инде. Әлбәттә инде ул аларны менә бу Хаким Сәлимҗановларны, Фәйзи Исуповларны үрнәк итеп куя. Менә инде димәк бу мәңгелек мәсьәлә булса. Үрнәк итеп куя. Менә ләкин без яшьләр күрсәк иде, күрмәдек. Менә сез сөйлисез. Ах, менә чыга иде. Ах, сөйлиде. Әдәп бит күрмәгән әйберне сөйли алмый. Мин сездән аны сорамыйм да. Шуңа күрә берәргә сөйләсә, әлбәттә без үрнәк алып яшьләр тырышырык. Шуңа күрә истәлек ниндидер калырга тиеш. Менә монда бер сүз булды, конференция дигән сүз булды. Конференция. Ул алып баручы, алар шундый мустақил жанр. Конференция ул мустақил жанр гына түгел, ул сәхнәнең хуҗасы иде. Элекке заман алып баручылары, алар сәхнә хуҗасы. Ничек итеп чакырып чыгара, шулай кабул итә тамашачы. Ничек итеп затып кала, шулай итеп артистларны тәкъдим итә. Бүгенге сүз сөйләүче анысын хәзер дә яхшы итеп чакырып әйләнеп кала, Шамакай кебек. Менә гап-гади юмор белән бара. Менә сәхнә хуҗасыз калды. Юморга килгәндә мин Хуҗабикә утыра безнең хәзер. Менә Гүзәл ханым, менә монда фикерләр яңгырады инде, бу заман таләбеме дип. Менә бу фикер белән килешәсезме сез? Юк, килешеп бетмим, чөнки әйбәт сатирик язучылар юк дип әйтә алмыйм мин, алар бар, алар күп. Ләкин менә кайбер әсәрне юморесканы укыйсың, укырга ул күңелле, ә менә сәхнәдән чыгып кешене көлдереп була дип әйтә алмас идем мин. Чөнки мәзәкнең бит һәр җөмләсе, һәр сүзе аның ничектер кызыклы, мәгънәле булырга тиеш, барып җитәргә тиеш. Көлдерү үз максат кына түгел. Инде без турыдан туры мәсьәләсенә килеп, көлдерү максат түгел. Юк, мин юморесклар турында сүз әйтәм инде. Аннан соң җәмгыять хәзер шундый тиз үзгәрә, аның проблемалар да бик тиз үзгәрә. Шуңа күрә менә эстрада ул бит инде сәнгатьнең иң алдынгы рубежында тора. Шулай бит. Шуңа күрә эстрада монологлары ул мобильный булырга тиеш. Ул злободневный, менә кан көн кадагына сугарга тиеш. Шулай бит. Менә аны юморесклар азрак. Авторлар бүген менә ничектер шундый актуаль, яңгырыйлар, чынында тамашачыны җәлеп итәрдәй. Хәзерге авторлар кызганычка каршы үзләре укый башладылар бит менә. Юк, авторлар тапылмый бүгенге көндә. Сатирик үзенекен үзе укый. Камил Кәрим Татарларда да кына түгел, ул Россиядә да шулай хәзер Альберт Левин, Задорновлар, Жванецкий, алар барсы да үзләре укый. Кайсы автор популяр дигәндә Татарстан гәҗитенең соңгы бите һәм шул гәҗитләрнең соңгы битендә анекдотлар баганасы популяррак. Җыеп алалар да шуны сөйләп. Мин кеше
Эфирге язам да, менә әйбәт булып чыга да, үзем укыйм нәрсә. Әрәм китмәсен. Аны бик күп язып булмый. Аннан инде ул юмор үзеңнән чыгарга тиештер. Мин дә менә сорап карадым Илфак Шихаповтан, әмма дә ләкин менә бу соңгы пародиялар яхшы гына үтте җомга кичендә, менә режиссерыбыз Наилапа Сабитов да әйтте, ошады халыкка дип. Аны инде мин үзем кинәт кенә килеп чыкты, пионерлар турында, менә үзем пионер булмасам да яздым төрле эстрадабызның артистлары турында пародиялар инде. Яхшы гына. Менә урыс эстрадасында Жванецкий, Задорнов кебек менә сәяси темалар күтәрүчеләр бик популяр. Аларны чыннан да тыңласы килә һәм кызык. Менә бу татар эстрадасына ни өчен хас түгел? Югыйсә бездә бит мондый күренешләр, көлкеле күренешләр бик күп. Башлаучысы юк әлегә. Бәлки хас булыр. Юк, мин сезгә бер сәгатьлек бирәм, күрсәтмисез бит сез аны. Димәк инде бүгендә цензура бар. Әлбәттә, ничек булмасын инде. Цензура юк, закон бар, массовый коммуникация. Җәмәгать. Теге бәс ни килсә башка гел телдин килер дигән менә Мөхәммәдия райымы. Менә андый әйберләр барбер бирәм дисең, әйем Алмаз абый. Син аны димәк сәхнәдән сөйләп йөргән телдән башка нәрсәдә булса ләккәне бармы тел аркасында? Яра утырды әйтмик. Әйтмикме? Юк, Искәндәр. Белмим, әйе. Шәше ак. Бәлгәләгәннәре бар. Һәм сирәк. Шунысы да җитеп тора. Мин бая әйтә Менә башлаган бу сәяси темага киткәч мин бер ике сүз әйтим. Менә хөрмәтле кунаклар булай. Менә быелгы елны әгәр игътибар итсәгез, шигъри тәлгәш ни шигәле? Шигъри мизгилләр дигән цикл бара. Мин анда шактый авторларның шигырьләрен укыдым. Зөлфат, Мөдәррис, Наҗар Нәҗми, Равил Файзуллин, Рәшид Әхмәтҗанов. Әгәр игътибар белән тыңласагыз, булар барысы да бу сәясәттән читтә түгел булар. Әле цензураны ул кадәр сизгәнем юк, ләкин теге сәясәт юк дигән сүз белән мин килешмим. Нигә алай? Юк. Язалар. Менә хәзер махсус казалыкларында безнең конкурс игълан ителде, сатирик әсәрләргә бик күп әсәрләр, инекәш журнал указрак булырсың. Материаллар. Әлбәттә сәхнәгә чыгып сез барадыр. Гафу итегез, кунаклар, бер секунд. Бүген чыннан да сез осталары килгәне күренеп тора, безгә сүз бирергә, сүз әйтергә дә мөмкинлек юк. Икәү бер юлы сөйлиләр хәтта. Сез атмасаң чыгышасыз. Халима абый, хәзер бер секунд, менә безнең бер шалтыратучы әйтә, чыннан да конференция алып баручы һәм юморист дигән терминнарны ботау китте ди эфирда. Менә әйдәгез әле кабул итик аны. Алло, исәмсез? Исәмсез. Исәмсез. Хәерле көн. Шуннан да менә нәфис сүз осталары турында хәзер сүз бара, бит конференция шоуменнар турында сүз бара. Миңа калса, аларны икесе бергә бутарга ярамый. Ул икесе ике жанр. Нәфис сүз остасы менә Айрат абый Арсланов, ул нәфис сүз остасы иде. Ләкин ул конференция шоумен түгел иде. Ә конференция шоумен ул Албас Хәмзин. Менә аларны икесе бергә бутарга ярамый. Шунда аннарсын, әгәр дә Фәйзи абый Юсупов турында тапшыру әзерләгәнсез икән, кирәк иде аны белгән кешеләрне чакырырга. Аның белән концертлар алып барган кешеләрне. Гафу итегез, ләкин безнең тапшыру аны искә алуына түгел, 100 еллыгы үткән елны булды. Бүген инде без, мәсәлән, аның бүгенге тапшыруны актуаль итү нәрсә? Аның дәвамчылары бармы? Бүгенге эстрада ни хәлдә? Гомумән сүз сәнгатендә иҗат итүчеләр, менә киләчәге бармы шуның? Менә шушы турыда сөйләшәбез. Шул яктан искә дә алып узу иде бары тик. Аның турында бер фикер әйтәсем килә. Менә үзем эстрадага чыккан 97-нче елларда турыдан-туры башыма шундый фикер килде. Кара, бу өлкәдә эшләүче юк икән бит. Ә нишләп аларны укытып булмыйсың? Радиода бер ай гына диктор булып та йөргән инде. Менә сүз тирәсендә эшләүче кешеләргә спецкурс, махсус бер курс җыярга иде. Театр училищесында, мәсәлән, мәдәният академиясендә әле ул вакытта анда юк иде анда әйберләр. Менә шушыларны алып, шуларны техник яктан да белемле итеп, әдәби яктан да, тел ягыннан да, сәнгать ягыннан да ныклы базовый шундый белем биреп, менә шушындый бер 20 кеше сайласаң, мәсәлән, унысы гына эстрадага менсә дә бик әйбәт булыр иде дигән фикерем бар иде. Менә инде ул әкрен генә гамәлгә ашып килә, ләкин ни хикмәт, бүгенге көн менә шушы базар икътисады шаукымы китереп суктымы, бүтән яшьләр сәхнәгә менгән берсе җырчы булырга хыяллана. Журналисты да җырлый, тегесе дә җырлый. Биргә дә бармый беркемдә, сөйләргә дә бармый беркемдә. Чөнки сөйләгәндә акыл һәм зиһен кирәк. Менә. Монда баш белән эш итәргә кирәк. Ә бөтенесе җиңел юлны гына, җырны гына сайлый. Ике җыр җырлый да популяр. 20 ел баян уйныйсың, беркем белми.
Менә шунда хикмәт тә бар. Мөхтәрәм җәмәгать, менә теге без иң менә монда әле жанр җыр дип әйтү дөрес түгел, Римма ханым, без генә нитик әле без менә монда әйеме искә үткәннәр белән бүгенгене чагыштырып утырабыз, әйеме? Бүгенгене чагыштырабыз да, ничектер үткәннәр кызыклырак, алар ниндидер зәвыклырак, матуррак килеп чыга, һәм бүген без начар шикелле чынлап та теге ниндидер Мәйшәкәр белән Габделбаганинең монча ләүкәсендә нишләгәнен сөйләп йөрү кебегрәк. Менә мин үзем дә сагына башладым шул үткәннәрне. Әйдә, бер видео сюжет карап, бергәләп сагынып алыйк әле шуны. Тукайның шигырьләренә мәңгелек язган икән. Ул үзенең шигырьләрен ни белән язган икән? Былбыл каурые беләндер. Былбыл каурые белән. Туфан шигырьләрендәге яктылык яздан микән? Ул үзенең шигырьләрен ни белән язган икән? Аккыш каурые беләндер. Аккыш каурые белән. Җәлилнең күпме шигыре язылмый калган икән. Ул үзенең шигырьләрен ни белән язган икән? Бөркүт каурые беләндер. Бөркүт каурые белән. Булган оратор мең авызны каратыр, булмаган оратор булгатыр да таратыр ди халык мәкале. Хөрмәтле тамашачылар, сүз сәнгать өлкәсендә эшләүчеләр турында сөйләшәбез, аларны искә алабыз. Бүгенге мәсьәләләргә кагылышлы бик күп шалтыратулар бар, ләкин инде безгә шул кадәр сүз осталары килгән икән, без аларын кабул итмибез. Хәзер инде менә тапшыруның ахырында бары тик менә сезнең белән генә сөйләшү була. Шалтыратулар әлбәттә инде репертуар мәсьәләсенә дә кагылышлы. Чыннан да менә бу шамакайлык бүгін менә әдәбият кире кайтсын иде сәхнәгә дигән тәкъдимнәр дә бар. Теләкләр, тәкъдимнәр бик күп. Менә җәмәгать, монда шул хәтле теге сөйләшү шул хәтле кызып китте, хәтта реклама барышында да безнең студияда бәхәс туктамады. Монда тапшыру дәвам итә, ул өлешен төшереп күрсәтсә, кызыграк та булыр шикелле тоела башлый. Менә мин Гүзәл ханымны хәтерлим, беренче сәхнәдә күргән татар хатын-кызы конференция буларак хәтерлим. Бу Биектау районының Ташлыкавыл мәдәният йортында мин ничәнче класста укыганмындыр? Искәндәр биографиясын сөйли башлады. Юк, 5нче классларда булгандыр. Менә без 41нче ел балаларын укыган иде ул. Мөхәммәд Мәхдиевнең 41нче ел балаларыннан ата кара тараканның кан әйләнешен укыган иде. Менә мин аны әле дә хәтерлим. Шундан соң ул повестьны мин эзләп табып укыдым. Ул вакытта менә Шуннан да менә ул вакытта бит әле, ул вакытта гына түгел, бездә генә түгел, татарда гомумән элегрәк менә бу юмор сөйләү, сатира сөйләү гомумән алып бару хатын-кыз шөгыле түгел, бары тик иратныкы дип уйлаганнар. Әле мин күптән түгел генә ниндидер менә сәхнә артисты белән очрашканчы ул әйтте, мин кабул итә алмыйм менә хатын-кызның юмор сөйләгәнен дип. Чыннан да менә иратка җиңелрәк, хатын-кызгамы тамашачыны авызына каратып тору. Юк, беләсезме, мин беренче түгел, әлбәттә, мин эстрадага килгәндә, филармониягә килгәндә анда искиткеч сәләтле шибәр ханым, Татарстанның атказанган артисты Наҗия Минкина эшли иде. Ул инде халкыбызның күңел түрендә урын яулаган бер артистыбыз дип уйлыйм мин, шулай бит инде. Ә инде сезнең сорауга, әлбәттә, хатын-кызга караганда иратка жеңілрәк эшләргә эстрадада. Чөнки бит карагыз әле, менә сатирик язучыларның 99% ул иратлар, ир кешеләр. Шулай бит алар юморескаларын язганда ничектер барбер ирләрчә бераздан катырак ничектер үз-үзләреннән чыгып юморескалар язалар. Хатын-кызга әлбәттә инде теләсә нәрсә сөйләп булмый, теге билдән түбән тупас юмор бөтенләй хатын-кызларга килешми, ул аны бөтенләй юкка чыгарга мөмкин. Шуңа күрә ир кешеләргә җиңелрәк инде, мин шулай уйлыйм. Аннан соң алып баручының иң беренче бурычы ул бит эстетик тәрбия бирү, шулай бит. Шуңа күрә эстетик ягында карарга кирәк. Телнең гүзәллеген, байлыгын, матурлыгын тоярга өйрәтү.
Ул инде хатын Менә кызда бу эстетик, бүген эстетик дип әйтерлек яхшы әсәрләр бармы язучылар менә? Әллә сез иске әдәбияттан эзләп табасызмы? Юк, хәзердә бар нигә менә Турда сөйләштек бит Искәндәр. Аннан соң менә күптән түгел генә Илсия Бадретдинова дип язган, белмим тәрҗемә иткәнме, үзе язганмы, диалог дигән бер юмореска кулмалакты, бик матур, бик ни искиткеч. Әйдәгез, бу темага кабат кайтмыйк, бу турда сөйләштек бит инде. Менә хәзер әйтеп киттек, менә Карагандадан да шалтыратталар. Гомумән бүгенге юмор турында сөйләшәбез диләр, бар тик юморга гына калдырып кайтмыйк әле. Шунда да Хаким Сәлимҗанов, мәсәлән, бер концертта иске алучылар бар, моны легенда да әйтеп сөйләр. Муса Җәлилнең хатташучысын Тулайым сөйләп чыккан. Аннан соң инде Хади Такташның киләчәккә хатларын. Тукайның пешән базары якут яңа кесек башы. Менә бу бер концерт ишендә бүгенге тамашачыны менә шундый әсәрләр белән җәлеп итеп мөмкинме? Менә гомумән Илдар абый, менә сез сөйләй алар идегезме? Менә бүген еш кына менә кеше алдында тамашачы алдында чыгыш ясаган вакытта гадәттә артистлар, җырчылар үзләре дә заказ бирә, юмор кирәк, юмор кирәк, юмор кирәк. Менә юмор. Юмордан башка да сөйләр әйбер бар бит. Шул арада менә ниндидер җитди әсәр сөйләп караган вакытта булсын ул 6 куплетлы, булсын 7 куплетлы. Шуны гына сөйләгән вакытта да кеше ләззәтләнеп, тансыклап, шуны тыңлап утыра. Менә шуны тыңлаган вакытта чибен очкан тавыш та ишетелми залда. Һәм менә артист өчен иң бәхетле мизгел менә тамашачыны җыеп, кулыңда тотып, шушы фикерне аның башына салган мизгел. Менә бу иң бәхетле мизгелләрем була минем. Менә шуңа күрә дә мин уйлыйм, бүгенге көндә шуны культивацияләргә иде, алга таба дәвам итәргә иде, үстерергә иде, әдәбиятыбыз бай бит. Конференция гомумән нинди сыйфатларга ярый, сүзнең тәмен белергә тамашачыга җиткән. Тагын нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Мин алдан әйтеп киткән идем, иң беренче ул үзенең профессиясын яратырга, белергә тиеш бит. Әдәбиятны инде әйткәндә юк, тамаша аннан соң менә Илдар әйтте, әгәр дә тамашачының авызына каратып тота ала икән, ул шунда да конференция була. Юмор сөйлиме ул, шуннан да җитди әйберләр сөйлиме. Аннан соң мин тагы икенче бер проблемага күчмәкче булам. Менә алда тапшыру башланган сөйләшеп утырдык, әйбит. Тапшыруда әйттегез, фәлән клубта дигән көндә кеше сыймыйдыр, урын булмыйдыр, кирип булмыйдыр дип. Нишләп бүген юк дигән сорауга җәмгыять үзгәрде дибез. Җәмгыять үзгәрмәде, кешеләр әйбит үзләренең ниндер нигә. Һәрбер бүген көндә безнең бер генә тизлек заманы бүген. Тизлек заманында түгел, аңасылтарак. Бүген көндә бер генә мәдәният оешмасында да лектория дип әйтик инде, тел белән шөгыльләнә торган бер генә оешмада юк. Мәктәптә әйбит менә Хәлим абый ярар бер барып укыр, Илдар, мин барып укырмын. Аның үз эше бар, гаиләсен туйдырасы бар, сәламәтлек бар, дөньясын карыйсы бар. Килеп тукталай бит. Әгәр дә ул эшкә калып кайнар лекториялар бар, балалар бакчасына махсус программа әзерләнә. Мәктәп, башлангыч класс, урта яшьләрдәге, өлкән яшьләрдәге балаларга. Менә шул вакытта клублар тула башлый. Кызык сынау юк, игътибар юк, моңа ниндер битарафлык. Аннан соң Тукайның 125 еллыгы килә. 120 еллык үтте, фәлән авыз собызны кырытып зурлап сөйләде, 125 еллыгы килеп җитте. Кая ул нәфис сүз Тукай укулары, Тукай иҗатына багышланган конкурс, фестиваль менә. Хәзер Братнада үтәчәк ул. Братнада ул. Каясын ул? Аны кем белә? Хәлим абый аны белми, Алмаз абый белми, мин белмим әйбит. Ул кайдыр ниндер идарасында түгел әйбит, интернет бар менә. Данир беләсеңме? Беләм. Катнашасыңмы Тукайны инде? Юк. Шигырьләрем белән катнашырга теләгем бар. Менә шуңа күрә андый әйберләр нишләп урыслар үткәрә бит, урыс тими инде, башка милләтләрдә Чехов укуларын үткәрә, башка төр укуларын үткәрә. Бездә кая алар? Мәдәният министрлыгы, филармония булсын. Аннан соң, гафу итегез, мәктәп бакча татар бакчасына бирәбез дә, балаларыбыз икенче русча сөйли башлый. Һәм шатланабыз баланың русча сөйләгәненә. Без баланың татарча, русча сөйләгәненә киенү түгел бит. Шатланабыз. Уnuta, bala ide tatarsa, менә шуннан килә. Юк бездә, юк. Җирлек закон бар, тәрбияче. Әмма ибелән генә булмый бит әле. Игенә түгел, балалар бакчасында. Әйтәсе килә, шул хәтле күп әйтәсе килә, әйбит. Оешма юк дисең. Әйбит, тәрбияләргә. Яшьләрне, нәфис сүз өлкәсендәге жанрда эшләүчеләрне нишләп булмасын? Оешма бар, менә дигән телевидение бар безнең. Бу мәсьәләдә тәрбияли торган. Әмма ләкин кайсы якка тәрбияли? Менә монсы инде, монсы сорау бик зур. Менә күп кенә юмор
кичәләрен карыйбыз без анда, юмырта пешерүләрен. Бу менә шушы юмырта пешерүләрендә тәрбияләп буламы безнең бу жанрда эшләүчеләрне? Менә мосы тагын сораулы сез бирәсез. Жанр буларак кына яши. Мәсәлән, шул ук мәдәнияттән соң безнең атна сайын менә үткән атнаны Хади Такташның шигырьләре яңгырады. Бара ул, эш бара, процесс бара, ләкин ул бәлки күзгә шигъри мизгел бар, анысы бар ул, әмма юк, элекеге шикелле теге киң кулашлы түгелдер бәлки. Шул турыда бара. Игътибар бирдем, әйбет. Менә бүгенге иртәнге тапшыруда анда бит хатлар уку бар инде, бик көчле тапшыру бит. Үзегез беләсез, без карап утырабыз, кем кемне котлый, ләкин берсен дә белмибез, әйбет. Шуның астында титрлар белән язу бар, әйбет. Анда гел ялгыш кына инде, гел яшы. Менә бу титрларга кагылышлы алмаз абый, бу турыда инде матбугатта да язылган, бу телевидениедә. Юк, менә шулай язалар безнең иншалла укучылар. Бу безнең оешмага кагылмый, шуннан да проблема. Ләкин һәр тапшыруны бурып куйганга була матур итеп, файдалы итеп. Менә Разил Вәлиев килде бүген, әйбет. Ул әйтте, безнең халыкның, милләтебезнең иң зур байлыгы тел дип әйтте. Ул борынгы заманнардан килә. Без аны саклап калганык ди, хәзерге вакытка. Хәзергә югалтырга махы бирмик ди, юл бирмик ди без аңа, әйбет. Тел байлыгы ул. Без аны менә телевидение аркылы югалтабыз. Әйдә эшлигәл бер җүнне әйберләр. Без һәр хәлдә шушы сөйләшүне оештырганбыз икән, бу димәк юкка түгел. Без җүнне әйбер турында хәзер киңәшләшеп алабыз. Ул арада әйдәгез менә монда без инде үткәннәре дигәндер. Үткәннәре без күбрәк без татар эстрадасының бүгенгесе һәм үткәне, ә менә киләчәге Данир бар. Әйдәгез аның бер язмасын тыңлап үтәбез. Язмасын түгел. Аны тыңлап үтәбез, әйе. Аны тыңлап үтәбез. Данир, әйдә бер шигырьме, нәрсәдер. Гадәттә концертларда гел әдәбияттан читкә китмибез инде, без кулланабыз. Шуңа күрә менә татар халык җырларын сәхнәгә татар халык җыры белән чыгарганда җырчыларыбызны гадәттә мин менә Харас Аюпның бик яратам мин шул шигырен сөйләп китәргә. Бик күп шигырьләр ятлаган инде мин җыр турында. Менә берсен сөйләп китим әле. Әллә кая бара алмас иде күңелләре җырдан өзелгәннәр. Мәңгелеккә башны горур тотып җирдән җырлап китте без белгәннәр. Җырлар үсә һаман безнең якта. Әле дә җырлый халык өзәгенә. Тамырлары барып тоташкандыр. Кешелекнең бәгыр үзәгенә. Бик яхшы, менә бүгенге шалтыратулардан да шундый йомгак ясарга була, халык чыннан да нәфис сүзгә сусаган. Һәм инде менә бу билдән түбән юмырга алар каршы. Алар каршы булгач, ни өчен без аларга бирәбез соң аны? Менә мондый сорау куеп, ник бирәсең? Юк, мен әле концерт турында, менә концертларда ни өчен? Юк, монда утырабыз. Инде сүз менә бүген безне яшьләр карыйдыр. Менә аларга нинди киңәшләр булыр иде? Менә нәрсә әйтер идегез? Яшьләргә яңа конференция булачак шигырь. Менә бездә стратегик ялгышлык бар. Янә заманча дигән сүз белән бөтен халтураны аклыйлар да куялар. Артистның вазифасы тамашачыны әйдәп бару ул. Әлбәттә. Әйдәп бару. Ә бездә хәзер 99% яраклашалар. Бигрәк тә ниләрдә ашыйсы бар дип. Ник элек безнең заманда бездән өлкән артистлар ашыйсы юк идеме? Тамашачы. Халим абый. Менә сүз хәзер. Халим абый, әйе. Әлбәттә, бүтән жанрның да сәхнәдә яшәргә хакы бар. Юморның, сатираның, мәзәкләрнең, ләкин бүген безнең сүзебез булды нәфис сүз турында. Әгәр яшь кеше нәфис сүз сөйләргә алмый икән, аны профессиясе итеп сайлый икән, иң беренче әсәрне сайлаганда ул белергә тиеш. Мин нәрсә турында укыйм? Мин бүген тамашачыга нәрсә турында әйтәм? Һәм аның жанрын билгеләргә тиеш. Һәм ничек итеп әйтәсең, аның камертонын табырга кирәк. Һәм үзеңнең туган халкыңа әлбәттә әдәбиятның мәдәниятның иң матур үрнәкләрен тапшырырга кирәк. Рәхмәт Халим абый. Хәтта бу җирдә тапшыруны тәмамлыйсы килә башлады. Чыннан да сүз ул гәүһәр, әгәр кадерен белсәң дигән мәҗлисе Абдрахман Абсалямов, сохсыз сүз ул агулы хәнҗәр ди. Ә безнең сәхнәдән сөйләр сүзебез бары тик халкыбыз өчен гәүһәр вә җәүһәрләр генә булса иде. Моның өчен инде әлбәттә халыкка тамашачы алдына чыкканда җаваплылык хисен онытмасыннар иде, шулай бит? Сүз дибез, ләкин сүз ул безнең канатыбыз. Шунда Зөлфәтнең 4 юллык әйберне.
тел ашқанда үз тіліңде айта алсаң, әне деп, тел ашқанда үз тіліңде айта алсаң, әке деп, туған тілің әлі ұлылмас, көзлеріңе яшьләр тығылмас. Соң минутта үз тіліңде айта алсаң, әне деп, соң минутта үз тіліңде айта алсаң, әте деп, туған тілің әне шул болар, көзлеріңе яшьләр тығылыр. Хөрмәтле кунаклар, барыгызга да килүегез өчен рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз. Сау булыгыз.